Татарстанда православие үсешінің тарихы шушы фотосуретлерде. Мында тұрғызылған ғибадатханаларда, бәйрәм шараларда, иҗтимагый эшчәнлектә чагыла. Махсус хәрби операция башланганнан бирле Татарстан метрополиясе гуманитар ярдәм җыю эшен алып бара. Жылы бияләйләр, носкилар бәйләп, кичәгенә менә Кайбыш районыннан озаттык. Форум кунагы Хуҗа Хәсән авылыннан Ольга Боярина да шундый эшчәнлектә катнаша. Чиркәүгә җөрүчеләр белән эшлибез. Шундан да теге терелшәмнәр дә сатабыз. Аннан соң СВОларга төрле ярдәмнәр оештырабыз. Соңгы форумнан соң 4 ел үткән. Бу вакыт эчендә башкарылган эшкә нәтиҗә ясыйлар. Рөстәм Миңнеханов бүген дәүләт бүләкләре тапшырды. Ватанпәрвәрлек, гаилә кыйммәтләрен үстерүдә метрополия алып барган эшчәнлек өчен рәхмәтен җиткерде. Православное духовенство и общественность Татарстана демонстрирует единство, общность интересов, стремление к сотрудничеству с властью и институтами гражданского общества. Особую важность сегодня приобрели совместные усилия по духовной поддержке военнослужащих, участвующих в СВО. Делегатлар Татарстанда православиенең үсештә булуын билгеләп үтә. Махсус сораштыруда үткәрәләр 96% республикада дин өлкәсендәге хәлне уңай бәяли. Соңгы 4 елда 26 яңа гыйбадәтханә ачыла. Казан Изгана иконасы соборын торгызу зур вакыйга булды. Республика Татарстан является таким уголком рая. Быелгы форум Казан семинариясының 300 еллыгына багышлана. Бүген анда Идел буе төбәкләре өчен дин әһелләре әзерләүне дәвам итәләр. Дөньяви һәм дини вузлар белән хезмәттәшлек алып барыла. Хәзер Казан дини академиясын торгызуны бурыч итеп куялар. Нужно, чтобы содержание и сила Казан дини мәктәбенең эчтәлеге кече академия статусына тәңгәл килергә тиеш. Бу безнең максатыбыз һәм без бу юнәлештә эшләячәкбез. С каждым годом география гостей и участников форума. Елдан-ел форумда катнашучы делегатлар арта, аның программасы да байый. Бүген читтән тискәре йогынты күп булган чорда мондый чаралар тагын да актуаль. Всевышний создал человечество многообразным по своей мудрости, а значит, разность культур, менталитета и мировоззрения не может быть причиной раздора между народами. Каждого Всевышний одарил свободой и правом выбора, чтобы испытать нашу веру и богобоязненность. Бүген Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл һәм Татарстан дәүләт архивы директоры хезмәттәшлек турында килешүдә имзалады. Революция кадәр безнең бөтен ширкәүләр дә архивларга үзләренең документларын гел тапшырып киттеләр. Анда кемнәр эшләде, нинди биналар төзелде, без бөтен турында да мәгълүматыбыз бик зур. Хәзер бүген көндә ул фондлар цифрлаштырып бара, инде аларның цифрлаштырылган фондларны без метрополиягә киләчәктә кулланышка бирербез дип өметләнеп торабыз. Тагын бер атнадан исә бөтен Россия православие форумы узачак. Гөлнас Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.